Бегемотны икенче төрле гипопотам дип атыйлар. Грек теленнән тәрҗемә иткәндә ул су аты дигәнне аңлата. Ә менә татар телендә аны су үгезе, су сыеры дип атыйлар. Ләкин чынлыкта бегемот сыерның түгел, ә дуңгызның якын туганы. Бегемот бик зур һәм көчле хайван. Аның гәүдә озынлыгы 4 метр, авырлыгы 3,5 тонна. Мондый зур гәүдәне күтәреп йөрүе бик авыр. Шуңа күрә бегемот бик күп вакытын суда үткәрә, бик яхшы йөзә. Күзләре һәм борыны башының иске өлешендә урнашканга, суга чумган килеш рәхәтләнеп сулый һәм күрә ала. Шуңа күрә коры җиргә бары кич белән үзенә азык табу өчен генә чыга. Су сыеры нигездә сулыклар янында үсеп утырган үләннәр белән туклана. Бер көн эчендә 70 килограммга кадәр чирәм ашап бетерә ала. Бегемотның 36 зур һәм очлы теше бар. Ләкин үсемлекләрне ул тешләре белән чәйнәми, каткан ирен кырыйлары белән генә эзеп ваклый. Ә тешләре аңа йырткычлардан һәм башка бегемотлардан саклану өчен кирәк. Олы су сыерларының дошманнары юк диярлек. Аңа хәтта судагы крокодиллар да һөҗүм итми. Чөнки бегемотның калын терисенә аның тешләре үтми. Ә менә бегемот балаларына арыслан, гиена һәм крокодил кебек йырткычлардан зур куркыныч яный. Су сыеры 2 елга бер тапкыр бала таба. Ул баласын су эчендә тудыра. Ә аннары коры җир өстенә алып чыга. Яңа туган бегемот гадәттә 25 килограммнан 40 килограммга кадәр авырлыкта. Гәүдәсе 1 метр 20 сантиметр озынлыкта була. Икенче көнне үк нәни су бозавы әнисе белән бергә су буеннан йөри. Ә аннары әни бегемот баласын йөзәргә өйрәтә башлый. Моның өчен ул нәни су бозавын аркасына утырта да, аның белән бергә суга керә. Нәни бегемот батармын дип куркып, топырчына, кычкыра башлый. Тик әнисе бирешми. Ул нәнигә йөзәргә өйрәнгәнче судан чыкмаячак. Су сыерлары зур булмаган көтүләргә берләшеп яшиләр. Гадәттә бер көтүгә 10ннан 30га кадәр бегемот керә. Алар белән иң көчле су үгезе идарә итә. Бегемотлар кыргый табигатьтә 40 ел, кешеләр карамагында 60 ел яши. Аларны Африкада очратырга мөмкин.